Бізде уку инструменты бар. Ол электронный курс бойынша Compliance 2.0 деп атала. Түбән Кама нефтехим җәмгыяте күз алдына китерик, эшчеләрнең берсен республика көне белән котларга дип бүләк һәм кыйммәтле алкоголь алып киләләр. Шул ук вакытта шәхси үтенеч белдерәләр. Әйтик, акчалы вазифага эшкә алырган, хезмәт хакын күтәрергә, хезмәткәр моны ришвәт дип кабул итә һәм бүләктән баш тарта. Соңыннан бу хәлне Түбән Кама нефтехимның этика комиссиясендә карыйлар. Предприятиедә эшләүчеләрне уйлап чыгарылган шушы мисал буенча укытканнар. Шул рәвешле Сибур җәмгыяте комплайнс схемасын җәелдерә. Федераль закон буенча определенный инструментлар кулланыла. Алар арасында локаль документлар, кайсылары регулирует кодекс корпоративной этики мәсәлән. Шулай ук әлеге оешма хезмәткәрләренә 3000 кыйммәтрәк бүләк, акча яки сертификат кабул итәргә ярамый. Эшлекле очрашулар кафе, рестораннарда узган очракта һәркем үзе өчен түләргә тиеш дигән кагыйдә бар. Шулай ук танышлык буенча туганнарны эшкә алу-алмауны да контрольдә тоталар. Кайсы вакытта бер туган белән икенче туган, бер вертикальда мәсәлән да. Бу вакытта без сөйләмибез, то что кемнедер эштән курга дип. Урегулирование стоит в том, чтобы либо перевести на должность исключающая конфликт интересов, либо поменять должностные обязанности данного работника. Актаныш районындагы бер коммуналь оешма җитәкчесе 2 ел дәвамында котельныйдагы җайланмаларда күрсәткечләрне үзгәртеп, халыктан берничә тапкыр артык түләтә. Шул рәвешле 2 миллион сум акча үзләштергән. Жильцы переплатили. Бу йортларда яшәүчеләр тиешеннән артык түләп барган булып чыга. Җитәкче закон бузган. Шуңа аны шартлы рәвештә 3 елга ирегеннән мәхрүм иттеләр. Ришвәт белән тотылучыларны административ һәм җинаять җаваплылыгына тартырга мөмкиннәр. Ришвәтчелеккә каршы көрәштә нәтиҗәле ысулларның берсе буларак дәүләт хезмәтләре порталын атыйлар. Хәзер халыкка бер кочак документ җыеп, соңыннан белгечләргә мөрәҗәгать итәсе юк. Барысы да онлайн гына башкарыла. Шул рәвешле түрәләр һәм гади халык арасындагы элемтәләрне азайтабыз һәм ришвәтчелек очракларын киметәбез диләр. Соңгы сораштыру күрсәткәнчә, Татарстанлыларның һәр 4-нчесе бездә коррупция кими дип саный. Үземнең шәхсән очрашканым юк, әмма таныш белешләрнең, дус туганнарның очрашканы бар дип беләм. Мәсәлән, медицина өлкәсендә шул ук укырга кергән вакытта акча түләп, акча төртеп кергән кешеләр дә бар. Аллага шөкер, коррупция миңа очраган юк. Хәзер барысы акчада инде нишлисен. Гомер шундый булды. Акчасыз бер каяда. Акчам бар, юк. Әлеге проблема бизнес өлкәсендә аеруча еш очрый. Сораштырылган эшмәкәрләрнең яртысыннан артыгы ришвәтчелек белән очрашкан. 10 ай эчендә хокук органнары коммерцияле һәм башка оешмаларга карата 129 җинаять эше кузгаткан. Шуларның 114 ришвәт бирүгә бәйле. Инзилә Хөсәенова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.